Саламатсыз мөхтәрәм газиз кардәшләр. Исәнмесез, кадерле тамашачылар. Сез Татарстан яңа гасыр каналын карыйсыз. Гадәттәгечә бу сәгатьләрдә эфирда Манзара информацион музыкаль тапшыру һәм аның беренче эш сәгате. Һәр барчагызга хәерле, нурлы көннәр теләп калабыз. Авыл миртәсе сәхифәсендә бүген Орша районының Кышкар авылына юл тотарбыз. Кышкар район үзәге Оршадан 31 чакрымда, җирле үзидарә үзәге Яңа Кишет авылыннан 3, Казаннан 90 чакрым ераклыкта урнашкан. Кышкар авылы үзенең данлыклы мәдрәсәләре белән тарихта билгеле, ләкин реаль өчен барлыктан чыгып карасак, бүгенге көндә аның табигаты да игътибарга лаеклы. Чишмәләре бик күп. Әнә шуларның иң данлыклысы белән хәзерге мизгелдә танышабыз. Һәр тарафның, һәр авылның үз тарихы бар. Орша районы Кышкар авылын гына алыйк. Ул элек-электән атаклы мәдрәсәсе белән дан тоткан. Мәдрәсә булырга тиеш. Шушы дөньяда, мөселман дөньясында бөтен җирдә билгеле. Билгеле булу өчен нишләргә кирәк? Укыту процессының дәрәҗәсен күтәрергә кирәк, яхшы галимнәр кирәк. Һәм алар шуны эзи торгашыннан шушы Бохарада гыйлем алган Мәрҗани белән бергә килеп чыгалар Үтәмеш Чүпләр нәселенә. Чөнки аларда ниндидер илемтә була. Үтәмеш Чүпләр бик зур байлар, алар 1000 ярым мәчет төзеткәннәр Россиядә. Шундый байлар, шундый юмарт байлар, гыйлемнәр, галимнәр. Һәм барып әйткәннәр Үтәмешевнең шушы Мусага әйткәннәр инде малайыңны безгә бир, Исмагыйль хәзрәтне укытырга, гыйлемне күтәрергә Кышкар мәдрәсәсенә. Исмагыйль килә. Менә шушы Муса улы Исмагыйль килеп, шушында 41 ел бу мөдәррис булып, 41 ел буе имам булып тора. Биредә Габделҗаббар Кандалый, Мутыйгулла Төхвәтуллин, Габдулла Тукайның әтисе, бабасы һәм башка бик күп танылган шәхесләр белем алган. Әбазит Госман салдырган мәдрәсәнең оныгы Муса Исмагыйль исә Үтәмешев авылда фабрика төзеткән. Анда шушы тире или торган, анда яңадан тукыма суга торган зур фабрикалары була. Шу фабрикалары янында инде фабрика шишмәсе дигән шишмәләре була. Халык та файдалана, фабрика өчен дә файдаланалар. Һәм менә шушы бабасы тизегән мәчетне, мәдрәсәне тотып тору өчен бөтен чыгымнарны шушы әйбер каплый. Җирлекнең бай тарихын Радик хәзрәт Кәримов киләчәк буынга да җиткерәсе килә ди. Бу каберлекләрне Кышкар зиратында авыл халкы белән бергә торгызган. Инде хәзер мәрхүмнәрнең рухлары шат булсын дип дугалар кылдылар. Борынгы мәчеткә кереп намаз укыдылар. Тарихыбызны саклауга шу кадәр омтылганнар, шәҗәрәне шунда язганнар бит. Менә шушы буыннарның шәҗәрәсе язылган. Кем улы 7 буынга кадәр кабер ташында язылган. Бар Казан артында бер авыл, Кышкар диләр. Әлеге җыентыкта Ради хәзрәт сөйләгәннәре, авылның үлмәс тарихы, ташта иске язуларның тәрҗемәләре бирелгән. Атаклы авылның шишмәсен дә барып күрик, татлы суыннан авыз итик. Күләмдә завод бик күп эшчеләргә эш табып шунда эшли. Шулай менә шушыларның инде шушы галимнәрнең, шушы эшчеләрнең файдалана торган фабрик шишмәсе, шу фабрика булганга, аның исемен дә фабрик дип биреп, шушы шишмәне үзләренең эш фондларында файдаланганнар һәм халыкка эчү өчен шушындый бик шишмәне әзерләп калдырганнар. Шишмә инде акырынлап тузган, менә су килү юллары үзгәргән. Без шуны уйлап, шуның янына нәкъ шуның шикелле итеп фабрик шишмәсенең шушы борынгы мирасыбызны югалтмыйк дип, biz инде шундый шишмә казырга булдык, казытып, шушы шишмәне менә бик матур гына суы чыкты, әлхәмдулиллаһи. Бүген менә шушы суның инде халык килә, халык ише әлхәмдулиллаһи дәвам итә тарих. Дөрестән дә тормыш дәвам итә. Кеше китә, тик аның изге гамәлләре тарих битләренә кереп кала. Кышкар авылы халкы бу сүзләрен шигар итеп яши. Яшьләрне дә шуңа өйрәтә. Төрле чаралар оештыра, эш булганда аны күмәкләшеп, күңелле итеп җиңеп чыга. Аллаһка шөкер, көндә бик матур булды. Халык матур итеп җыелды. Кыймаклар пешердек, пулаулар пешердек. Бик зур рәхмәт менә хәзрәтебезгә инде, Радик хәзрәтебезгә үзе шушы шишмәне башлап җибәрде. Гомумән менә шушы шишмә бәйрәменә ярдәм иткән, шишмәне төзекләндерергә булышкан авылдашларыбызга әбиләр әйтмешли, суагымы шикелле ургалап бәхетләр, шатлыклар, куанычлар килсен дигән теләктә калабыз. Бик зур рәхмәт хезмәттәшләремә, гаиләмә. Күңелгә рәхәт тә соң авыл халкының гөрләп, тулы канлы тормыш алып барулары. Бүген 10 август этләрне иркәләү көне, уңайга искән җил көне һәм бөтен дөнья арыслан көне икән. Нинди генә бәйрәмнәр юк.
Әйтәсе юк, нәрсәләр генә уйлап тапмыйлар адәм балалар дип әйтәсе килә. Дөньяда тагын ниләр бар икән? Әйдәгез менә дөнья яңалыклары белән дә танышып узыйк. Мәктәп укучысы Александр Сотников 13 яшендә эшмәкәр булып киткән. Үсмер бу яшендә үк үзләренең фермасында хуҗалык белән идарә итә. Киләчәктә зур уңышларга ирешергә ниятли. Хайваннарны тәрбияләргә, ашатырга, эшертергә мине кечкенәдән 6-7 яшьтән үк әти өйрәтте. Үзебезнең хуҗалыкта үгезләр, бәрәннәр һәм бройлер тавыклары тотабыз. Саша иртәнге 6-да йокыдан тора, малларны ашатырга да, дәресләрен эшләргә дә өлгерә. Егетнең тырыш хезмәт нәтиҗәсен өлкә губернаторы Александр Морда билгеләп үткән. Җитәкче белән иртәнге аш вакытында Саша үзенең эше турында тәфсилләп сөйләп биргән. Губернатор исә 14 яшьтән алып 18 яшькә кадәр яшүсмерләр арасында 2022 елда узган конкурс нәтиҗәләре буенча бизнесларын үстерүгә 500 мең сум күләмендә грант биреләчәген белдергән. Саша конкурска документларын бары тик 14 яшы тулгач кына бирә алачак. Үсмер җиңүенә хәзер үк ышана. Акчаны ул үзенең хуҗалыгын киңәйтүгә тотарга уйлый. Киләчәктә ул компьютер сатып алу хыялын тормышка ашырырга ниятли. Әлегә бизнесын киңәйтү өчен күп көч куя. Грузиядә Дашбаши каньоны өстеннән уза торган 240 метр озынлыктагы пыяла күпер ачылган. Күпер уртасындагы гәүһәр аның үзенчәлеге булып тора. Кадрларда күренгәнчә, туристлар күпер буйлап Дашбаши манзарасына карап сыклана. Велосипедлы зиплайн аттракционында йөри, фотога төшә. Когда вниз идешь, смотришь. Күпердән барганда аска карамаска тырыштым. Бик куркыныч, ләкин шундый матур. Вот этот вот бриллиант посередине. Каньон уртасында гаҗәеп гәүһәр. Күпер селкенә кебек тоелды. Аска карасаң, гүзәллек җәйрәп ята. Тирә-як яшелгә күмелгән калкулыклардан тора. Дашбаши каньоны Тбилиси шәһәреннән 90 чакрым ераклыкта Квема-Карти төбәгенең Алгет милли парк территориясендә 699 гектарлы җирдә урнашкан. Озынлыгы 8 чакрым. 2016 елда ул Грузиянең табигать һәйкәле статусына ия булган. Шуннан соң Дашбашины туристик карталарда һәм юл күрсәткечләрендә дә билгели башлаганнар. Гадәттә балалар өендә нинди дә булса йорт хайваны тоту, тәрбияләү турында хыяллана. Кемнәрдер эт яки песи кайберәүләр тутый, кош, кенәри, хәтта кара карга тотучылар да бар икән. Ташбака, күсе, диңгез, дуңгызда асраган балалар да бар. Йорт хайваны тәрбияләү әлбәттә инде бик яхшы һәм мактауга лаеклы гамәл. Әмма һәрбер йорт хайванының тере җан иясе икәнлеген онытмаска кирәк. Ул ашарга да, йокларга да, вакытында уйнарга да тиеш. Ул авыруларны да, шатлыкларны да сизә, кыскасы, хуҗаның бөтен кәефен сизеп яши. Шуңа күрә аны яратырга, иркәләргә вакыт табарга кирәк. Өстәвенә бүген нәкъ менә этләрне иркәләү көне икән. Biz бик кызыклы бер эт тукымы чихуахуа турында сөйләшер идек. Бу этләрнең ландыш барсыннан да бигрәк үзләре дә кызык бит инде, кичкенә генәме? Кисә эте кебек. Менә аларның үзләреннән бигрәк мен аларның исемнәре бик кызык. Чихуахуа. Бер хуа җиткән бит инде. Тере пычмак сәхифәсенең бүгенге герое дөньядагы иң кечкенә компаньон эт. Чыгышы белән Латин Америкасы, төгәлрәк булсак Мексикадан. Элекеге заманнарда бу бәхет йомгагы йорт сакчысы булган. 20-нче йөз урталарында инде декоратив йорт хайваны буларак кына кабул ителгән. Бу эт төре белән бигрәк тә Америка Кушма Штатлары, Европа илләреннән килгән туристлар кызыксынган. Аңа туган ягы Чиуауа штатының атамасыннан чыгып, Чихуахуа исеме такканнар. 1990 елда так сатучы бер компания үзенең рекламасында шушы төрдәге этләрне төшерергә була. Нәтиҗәдә Чихуахуа турында бар дөнья ишетә. Бу миниатюр этләр уртача 15-20 ел яши. Авырлыклары 3 килограммнан артмай. Чихуахуаларның озын йонлылары да, кыска йонлылары да була. Хылкына килгәндә барда индивидуаль, дөрес тәрбия һәм кирәк дәрәҗәдә тактиль контакт булса, эт бик иркә, юмарт, өрми торган була. Барлык кеше белән уртак тел таба алсалар да, бер кешегә генә ияләнәләр икән. Таныш булыгыз, Казан кызы Нюша үзенең хуҗасы Ойгафу дусты Индира белән һава суларга чыкканнар.
Нюша живет у меня уже, наверное, около 6 лет. Взяла я ее. Нюша миндә 6 ел яши. Мин аны 4 яшьлек вакытында алдым. Эт аның нәкъ чихуахуа төрендәгесен булуын теләдем. Ник дигәндә алар кечкенә, тыныч, бик акыллы. Нюша белән дә беренче көннән үк уртак тел таптык. Кызлар булгач 2 айга бер груминг салонга йөрибез. Анда Нюшаның йонын матур итеп кыскартабыз. Алка урынына стразалар ябыштырабыз, кыйрыгын алсу төскә буйыбыз. Аның күлмәкләре дә бик күп. Матур образлар булдыру өчен киемнәр тектерәбез. Индира сүзләре буенча Нюша барын да аңлый. Әйткән сүзне игътибар белән тыңлый. Шуңа да бу этләр белән сөйләшергә кирәк. Берничә сәгатькә ялгызын өйдә калдырырга булсагыз, бергәләп урамга чыгып керергә, хәзер кайтам дип әйтеп китергә онытмагыз. Есть такая особенность, она очень ревнивая. Нюшаның көнләшә торган гадәте бар. Игътибар җитмәсә ул үпкәли, өйгә кайтсаң, нарыш әйберләрне күчереп бүлмәнең өстен аска китереп йөри. Шуңа да чихуахуа алырга булдыгыз икән, аңа бик күп вакыт сарыф итәргә әзер булыгыз. Моннан кала гигиена процедуралары турында да онытмагыз. 2 атнага бер мәртәбә тырнагын кисәргә, колагын чистартырга, 2 көнгә бер тешен чистартырга, 2 айга бер йонын кисәргә һәм һәрбер прививкасын вакытлыча ясап барырга кирәк. Аннары рационын контрольдә тоту мөһим шарт. По поводу питания. Рационын төзегәндә игътибарлы булыгыз. Чихуахуага өстәлдәге ризыкны бирергә ярамый. Бу этләрнең ашказаны бик сизгер. Беренче көннән үк этне ничек ашатачагыгызны билгеләргә кирәк. Әгәр дә коры корны сайласагыз, декоратив этләргә дигәнне сатып алыгыз. Табигый продуктларга өстенлек бирсәгез, майсыз ит, сөт ризыклары, яшелчәләрне сайлагыз. Нюшага килгәндә иң яраткан ризыгы пешкән кишер икән. Чихуахуалар дрессировкага тиз бирелүчәнләр. Алар игътибарлы, истә калдыручан. Шуңа да бу төр этләрне еш кына фильмнарда да төшерәләр. Чихуахуаның тагын бер мөһим үзенчәлеге аның кечкенә булуында. Аны сумкага утыртып, рәхәтләнеп күтәреп була. Самолетта да бу җиңел этне салонга үткәрәләр. Мондый матур акыллы күзләрне күргәч, си диясе генә кала. Килешәсезме? Әле бары тик бәнҗе шәмбе көндә генә һава бераз салкынаячак дидиләр. Әлегә нәкъ шулай 32-33 градус торачак икән. Үзегезне саклагыз. Синоптиклар ниләр фаразлар икән? Аларга сүз бирик әле. Исәнмесез эфирда һава торышы чыгарылышым. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулавызнагы Әлмәттә алмашынучан болытлы һава урыны белән яңгыр явачак 30 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада болытлы температура 31 градус. Төньяктан Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида аязучан болытлы һава яңгыр көтелә, җылылык 29 градус. Төньяк көнбатыштан Арча, Кукмара, Балтачта кыска вакытлы яңгыр 28 градуска кадәр җылыта. Көньяк көнбатышта Булгарбай, Чүпрәлдә алмашынучан болытлы һава, явым-төшемнәр, температура 29 градус. Чистая, Нурлат, Мамадышта эссе кыска вакытлы яңгыр 30 градус җылы. Киләсе тәүлектә салкын атмосфера фронтлары якынлашу сәбәпле температуралар берничә градуска түбәнәя. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, яңгыр явачак. Температура көндез 28-30 градус җылы. Җил көньяктан уртача тизлектә яңгыр вакытында көчәя. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 755 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 63%. Җирнең магнит кыры тыныч түгел, зинһар сәламәтегезгә аеруча игътибарлы булыгыз. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде, безнең каналда калыгыз. Җәйге эссе көннәрдә бик ашыйсы килми. Су һәм төрле эчемлекләр эчеп җиңел шәгенә туклану хәерле һәм файдалы. Нәкъ менә шундый файдалы салатларның берсенә рецепт тәкъдим итәрбез. Язып алу сездән, тәкъдим итү бездән. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, без сезнең белән бик тәмле бүген бер салат әзерләрбез. Аның өчен безгә ысланган тавык ите, пешкән тавык ите, йомырка, борыш, кызыл борыш һәм инде кыяр, кориша, кишер кирәк булачак.
Һәм инде әлбәттә майонез. Бисмиллахиррахманиррахим. Эшебезне иң беренче иттереп тауык итеннән башлыйбыз. Тауык итен турыйбыз, озыншалап. Кыярны озыншалап турасак та ярый. Мин инде шулай угыштан турыйм. Безгә бер салатка җитәр. Йомырка сарысын да куйым әле. Һәм борычны да шулай ук салатка инде безнең барлык ингредиентлар әзер булды. Хәзер инде без аны катлам-катлам салабыз. Biz indi әзер кишерне башта салабыз. Икенче катлам иттереп без пешкән тавык итен салабыз. Майонез салабыз. Майонезны бик күп түгел, шулай спираль иттереп кенә, бик әз генә шулай салабыз без аны. Хәзер инде без борычны истибез. Бу өченче катлам була. Исланган тавык итен салабыз. Һәм шулай ук тагын әз генә бик майонез итеп җибәрәбез. Каймак белән ясасагыз да ярый. Кем ничек тели. Хәзер инде кыярны салабыз. Кыяр өстенә бик әз генә майонез сибеп җибәрәбез. Күп кирәкми. Шулай бик әз генә. Һәм инде бизәр өчен йомырканың сарысын уып җибәрәбез. Менә инде хөрмәтле тамашачылар, безнең салатыбыз әзер булды. Бу салатны без бәйрәм салаты дип атыйк әле. Шулай туганнар белән, дуслар белән бәйрәмнәрдә очрашып, шундый тәмле ризыклар ашарга насыйп итсен. Ашларыгыз тәмле булсын. Шәршәмбе көнне гадәттәгечә республика матбугатына күзәтү. Салават күперенең август санында укучы Пипи исемле тышкан малайы белән дөрес туклану серләренә төшенер. Сөт, ярмалар, яшелчә турында видео карар. Кызыклы уеннар уйнап, башваткычлар шишеп, җиләкле открытка ясар. Ашамлыкларның татарча атамаларын исендә калдырыр. Ризыкларның нәрсәдән әзерләнүен белер. Бер әтәч һәм ике тышкан әкиятен укырга яисә аның аудиосын тыңларга мөмкин булачак. Шәүкәт Галиевның тәмле күмәч шигыре татар, рус һәм инглиз телләрендә тәкъдим ителә. Зөбәйдә һәм Алмаз Гәрәевләр белән татар әлифбасының соңгы хәрефләрен өйрәнер. Иң ахырдан салаватикларга кушылып, алмагачлары җырын җырлар. Җәйнең соңгы аен күңелле һәм файдалы итеп үткәрегез. Безнең Мираж журналының август саны Бөтен дөнья татар конгрессының оешуына 30 ел тулуга багышланган. Күренекле шәхесләребезнең конгресс эшчәнлегенә багышланган тирән эчтәлекле язмалары һәм фикерләре дөнья күргән. Яңа санда шулай ук тарихи, әдәби, дини һәм сәнгати мирасыбызга кагылышлы тирән эчтәлекле, гыйбрәтле башка язмалар, кадерле истәлекләр, кызыклы табышлар да урын алган. Казан ел язмасы хезмәтендә Сөембикә ханбикә турында ниләр язылган? Татарның беренче һөнәр мәктәбе турында беләсезме? Касыйм ханлыгында акча әйләнеше ничек булган? 100 ел элек татар дөньясы нинди булган? Татарның наив сәнгать юнәлешендәге беренче рәссамы кем? Барабаннар кемнеке дә, балалайка кемнеке? Яшә республикам җыры кайчан һәм ничек иҗат ителгән? Бу һәм башка сорауларга җавапларны безнең Мираж журналының 8 август саныннан таба аласыз. Хәтере барның әйтере бар. Барыбызга да тарихи хәтерле, бәхетле булып яшәргә язсын. Матбугат яңалыклары белән танышуы безне дәвам итәбез. Бездә кунакта Ялкын журналының баш мөхәррире Илназ Фазуллин. Хәерле көннәр, исәннәрмесез. Яшүсмерләр журналының баш мөхәрриренең нинди әйтер сүзләре бар? Җәй ае булгач инде, әлбәттә, җәй аенда һәр кешенең ял итәсе киләдер инде ул. Тик без ял итмибез, без һәр вакытта эшләп киләбез инде. Августта да менә дөнья күрде. Җәй шул әйткәнемчә ял кәефе булса да бөтен кешедә, без инде һәр санны матур иттереп, һәр санны эчтәлекле иттереп, зауыклы иттереп эшләргә тырышабыз. Бу санны да темалар буенча җәйдән ерак китмәдек. Барыбер җитди темаларга кагылырга тырышмадык. Матур сәяхәтләр, җәй айларында нәрсә эшләргә мөмкин, нинди
көңілі мәшәкатьләр булырга мөмкин шушы темаларга язган мәкаләләр урнаштырдык. Әлбәттә, инде мин аны һәр вакытта кабатлыйм. Безнең язмаларның авторлары ул үзләре укучылар. Шуның өчен үзләре алар нәрсә кызыксындыра, алар шушы темаларга язма язалар. Мәсәлән, бер генә язманы мисал итеп китерәсем килә. Җәй көне киенергә яраталар бит инде үсмерләр. Һәр вакытта киенергә яраталар инде. Җәй көне бигрәк тә алар мода, зауыклы кием эзлиләр. Төрле стильләрне кулланып карыйлар, әйме, киенеп карыйлар. Бу санда да без шундай чит илдән кергән стиль турында яздык, анда коточкейр дип атала инде ул. Шуның турында бик кызыклы язма бар. Шулай ук әле менә бу санда кием дигәннән бик зур проектны тормышка ашыра башладык. Монсы инде ничектер тарихка да, милли өлкәгә дә кагыла торган проект бик матур дип атала. Аның эчтәлеге нәрсәдән гыйбарәт? Бу милли татарга түгел, башка халыкларның да милли атрибутларын, милли киемнәрен заманчалаштырып үсмерләргә тәкъдим итү булды. Бу санда без мәсәлән удмуртлар турында, удмуртлар күрсәтелгән. Удмуртларның аксессуарларын кулланып, ничектер матур образлар тудырып булганлыгы турында яздык. Бу әле ул язмаган рәвештә түгел, бу видео рәвешендә дә бар. Аны QR-кодлаша кирип, инде карап була. Бик матур модельдә сайлагансыз, Айсылу Гайнанова дигән кыз икән. Сүз уңайыннан ул модельләрне без сайлыйбыз үзебезнең укучылар арасыннан. Без аларга тәкъдим итәбез социаль челтәрләрдә, кемнең катнашасы килә безнең фотосессияларда, инде тәкъдимнәр киләләр дә, без сайлап алып, аларны чакырабыз. Үзебезнең студиябыз бар, студияда матур итеп киендереп, стилистларны чакырып, шундый зауыклы образлар тудырдык. Мен калса, яшьләр өчен, бигрәк кызлар өчен инде бу бик кызыклы. Әлбәттә шулай, стимул, үзенә күрә бер стимул, әйме. Менә Ялчан алма сәхифәсендә эшләп килә. Ул четерекле сорау дигән, четерекле сорау кузгатылган. Ялчан алмада инде аслында шулай даими сәхифә безнең, анда инде үсмерләрне борчыган проблемалар, темалар турында язмалар чыга. Гадәттә ул темаларны үсмерләр үзләре безгә җибәрәләр аноним хат рәвешендә. Без инде шул хатка нигезләнеп, психологтан, башка төрле популяр шәхесләрдән аларның фикерләрен белешеп, шушы хат авторына һәм шундый проблемалар борчыган башка укучыларга да инде үзебезнең җавапны дөресрәге шушы безнең экспертлар җавапларын җиткерәбез. Ул инде үзенә күрә шундый психологик ярдәм. Шулай актуаль тема. Әлбәттә, без үскән вакытта менә Ялкын журналы аерылып тора шуның белән фәнни популяр әдәбият бастыралар. Нияз абый Акмал эшләдер ул вакытта. Хәтеремдә дә Лохнес күлендәге Гыйфрит турындагы язмаларны бөтен мәктәп белән йырта-йырта укып бетергән иде. Менә монда да дәвам итә шушы традиция, күп фазылы юкы дигән, димәк, юкы турында язылган булып чыга инде монда. Безнең әйе кызыклы фән дигән сәхифәбез шулай даими бар. Анда инде менә фәнни темага багышланган ул. Аның авторы да танылган безнең белгеч, ул Айдар Шәйхин. Ул Айдар Шәйхин турында гомумән күп итеп сөйләп башлый. Ул безнең Ялкында үсеп чыккан, Ялкын белән хезмәттәшлек иткән мәктәп чорында ул һәм һаман да дәвам итә шушы хезмәттәшлекне. Ул инде Умники һәм Умница тапшыруында катнашкан шәхес инде. Шуннан да шактый менә сәяхәтләр турында да шактый гына кызык әйбер бар. Үзегез әйткәнчә, җәй монда һәр битендә җәй сулышы, шүлбәк вата яздык дигән, ваттык димәгән, яздык дигән. Тизрәк алып кыйсы килә башлады менә бу санны. Шуннан да бик кызыклы. Яшьләрнең иҗаты да бар, менә йомшак чәнечкеле кактус. Шулай инде август айы битендә ул барыбер сентябрьгә әзерлек, сентябрь аенда уку елы башлана. Кәштәннәр кайгырдыга, чәчне алдырта башларга кирәк. Нәкъ шулай инде безнең үсмерләргә багышлангач, инде бераз студентларга да багышланган журнал булган күрә, студентларга мәсәлән, ничек итте, беренче тапкыр кемдер бит 11нче сыйныфны тәмамлагач, беренче тапкыр беренче курска барачак студент булачак, студент тормышны аяк басачак. Менә аларга да төрле лайфхакларга багышланган язма бар менә бу санда. Ничек иттереп тулай торакка нәрсәләр алып барырга, ничек әзерләнергә, анда үзен ничек тутарга беренче айларда шундый кызыклы. Һәм алар барысы да студент тарафыннан язылган, ягъни үзенең тәҗрибәсеннән чыгып, нәкъ шулай үзе аша үткән вакыйгаларга нигезләгән лайфхаклар бирелде. Шуңа күрә темалар күп, кызыклы. Журналны инде алып була, әлбәттә, кемнәр язылган өйләренә килгәндер, кемнәр язылмаган, аларны төрле маркетплейслардан сатып алып була. Шуңа күрә бик уңайлы хәзер. Тегесендә бусында ала алмаган кешеләр өчен манзара тапшыруында күзәтүне тыңларга кала. Бик зур рәхмәт сезгә бу тапшыруга килгән өчен. Иҗади уңышлар, алга таба да ялкынланып иҗат итәргәсез. Сезгә дә шулай уңышлар, зур рәхмәт сезгә. Сау булыгыз.
Бізде қонақта Ялқын журналының бош мұхәррире Илназ Фазулин болды. Тапшыруымызда алға таба каллиграфия ұсталары Рамил һәм Алсу Насибулловлар белән танышырбыз. Чөнки бүген каллиграфия көне. Ак мәрмәр кагазгә кара белән гаҗәеп төгәл бизәкләр төшә. Бу шырларны, милләтләрне, буыннарны бер-берсенә бәйли торган хат сәнгате. Ягъни каллиграфия. Сюжет геройлары Алсу һәм Рамил Насибулловларында хат язуга көнчыгыш сәнгатенә, шәрык мәдәниятенә, тарихына булган кызыксыну алып килә. Хат сәнгатенә килгәндә иң башта мин аны өйрәнә башладым үзлегемнән. Ул 89 ел башлары иде. Анда бер нинди информация юк иде, теге ниндидер этикеткалардан, журнал кисәкләреннән бәлки өйрәнә башланган шырлар иде. Аннан соң 93 еллардан башлап мин төрек татар лицейында уку сәбәпле мине бер гарәп теле укытучысы бар иде безнең. Ул мине күреп алып, ул миңа бу сәнгатькә юнәлеш бирде. Аннан соң берничә елдан соң мин Төркиядән иҗазат алдым, иҗазат диплом мәгънәсенә туры килә, чөнки бу сәнгать бик күп ел өйрәнүне таләп итә. Диплом алдың да оста булдың түгел әле. Бу сәнгать гомер буе өйрәнүне таләп итә, ди Рамил. Бүген инде тәҗрибәсен башкалар белән дә уртаклаша. Россия Ислам институтында укыта. Шәрык сәнгате үзәгендә каллиграфия, бизәк, эбру, китап ясау, пенчаксилат юнәлешләре буенча дәресләр бирә. Бу сәнгать нигезендә кешене ничек күрергә өйрәтә торган бер усул. Мәсәлән, бу сәнгатьне өйрәнгәндә кеше башка нәрсәләрне дә бик ничек карый башлый, башка күз белән карый башлый. Бу да бер тәрбия юлы кешегә. Хәләл җефете Алсу да бу сәнгатьне сайлый. Күңел өчен башланган эш һөнәргә әверелә. Ул Апанай мәчете мәдрәсәсендә укыта, мастер-класслар үткәрә. Хәрефләрне язганда бик тынычлана идем, расслабляться итә идем. Һәм ул шулай ничектер күңелгә тынычлык бирә. Иң беренчедән әлбәттә теләк кирәк, теләк булу тиеш. Һәм кешенең сәнгати ниндидер навыклары булса, ул аңа ярдәм итәчәк, тизрәк өйрәнү өчен. Һәм сабыр булырга тиеш. Чөнки бу бер-ике көндә өйрәнә торган эш түгел, аны еллар буе өйрәнәсең. Иң беренче нәрсә укытучы табу. Укытучысы бу сәнгатьне өйрәнеп булмый дәрәҗәсендә бер сәнгать бу. Үзлектән өйрәнеп була, әмма ул меңгә бер кеше. Гомумән әйткәндә нәрсә кирәк? Бу кара дип атала, мураккаб дип атала бу, чернила. Каләм кирәк, пычак кирәк. Бу мактак дип атала, мактак кисә торган әйбер, и кагаз. Кагазның үзенең үзенчәлекләре бар. Анда теләсә нинди кагаз ярамый, обработкалы кагаз кирәк, аның махсус технологиясы бар. Төгәл формаларга корылган катлаулы композицияларга карыйсың да соклану, горурлану хисләре кичерәсең. Аның эшләре Төркия, Германия, Малайзия, Индонезия, Таиланд, Канада һәм АКШта шәхси тупламаларда саклана. Рамилнең кул җылысын күп кенә мәчетләрдә саклый. Иң күләмле саллы эшләре Болгардагы Ак мәчет һәм истәлек билгесе биналарындагы гарәби язуларда. Хәзерге Татарстан Республикасы территориясендә заманында шаулап, гөрләп торган калалар булган. Идел буе Болгар дәүләтенең баш каласы, урта гасырлар чоры шәһәре Биләрне генә алыйк. Ул Европадагы иң зур шәһәрләрнең берсе булып саналган. Мәйданы буенча Константинополь һәм Багдадтан гына калышкан имеш. Бөек шәһәрнең эзләрен Алексеевск районы Биләр авылы янында күрергә мөмкин. Бу территорияләрдә Җәмигъ мәчете, бай йорты һәм сәүдәгәрләр туктала торган кунакханә нигезе сакланылган. Юлны шунда алыйк. Күз алдына китерегез. Нәкъ менә бу урында урта гасырларда дөньядагы иң зур калаларның берсе бөек шәһәр Биләр була. Ул үзенең зурлыгы белән Константинополь һәм Багдадтан гына калыша. Килеп керешкә
Алтын копкалар, зур-зур караван сарайлар, мәчетләр булган. Шәһәр ике өлештән торган. Үзәктә байлар, җитәкчелек, ханнар яшәгән, аларның йортлары башлыча таш яки кирпичтән салынган. Тышкы шәһәр исә агач биналардан торган. Анда һөнәрчеләр, вак сәүдәгәрләр яшәгән. Эчке шәһәргә алып керүче капка янында зур караван-сарайлар урнашкан булган. Читтән килгән сәүдәгәрләр монда үзләренең товарларын саклаган, озын юл алдыннан хәл алган, тамак ялгаган. Тышкы шәһәрне 3 катлы 5 метр биеклектәге саклагыч туфрак өемнәре уратып алган. Аларга терәтеп нык калын имән диварлары бастырганнар. Кыскасы, саклагыч чара ныгытманы хәтерләткән. Никадәр нык булса да, 13-нче гасыр башында Чингисхан оныгы Батый үзенең зур гаскәре белән килеп шәһәрне яулый. Бөек шәһәр дөрләп яна. Исән калганнар бу урында кабат шәһәр төзергә кыймый. Кайчандыр бөек кала хәрабәләре зиратны хәтерләтә. 1654 елда бераз читтәрәк Биләр авылы төзелә. Ул бүген дә яшәп килә. Бөек шәһәр шаһитләре менә шушы таш хәрабәләр үзәктә Җәмих мәчете. Аның шәһәргә нигез салганда күтәргәннәр. Башта ул бары тик агачтан гына эшләнелә, соңрак изге йорт зурайтыла, аның таш ягы төзелә. Мәчетнең яңа ягы фундаментын Биләр шәһәрчегендә күреп була. Ә менә бу казыклар агач мәчетнеке. Алар диварны күтәргәндә утыртылган баганалар урынында. 10-нчы гасыр башындагы мәчет күренеше, әлеге дини йорт гаять зур мәйданны биләгән, үз эченә 2000 кеше сыйдырган. Үзәгендә тәһарәт алу өчен коесы да булган. Бүген бурында чокыр гына. Мәчет янында феодал йорты. Аның фундаменты шулай ук сакланган. Диварлары метр киңлегендәге шакма кирпечләр һәм балчыклы инәле иремә кулланып төзелгән. Иң кызыклы элемент идән астындагы җылыту системасы белән бәйләнгән мич. Йорт янында мунчасы һәм коесы да булган әле. Бина эчендә казу эшләре алып барганда балчык, пыяла савыт саба, төсле металлдан бизәнү әйберләре табылган. Мәчетнең төньяк көнчыгыш ягында зират булганлыгы мәгълүм. Биредә кабер ташлары, кирпичтән салынган төрбәләр калдыклары табылган. Биләр, конечно же, торговал со многими странами. Биләр Булгарның сәүдә үзәге булган. Биредә 8 төрле зур юл үткән. Иң борынгысы Бөек Идел юлы. Ул Алтайдан башланып Каспийга кадәр дәвам иткән. Хәзерге Европа буенча маршрут Гәрәбә юлы дип аталган. Кытай белән тоташтыручысы Бөек Ефәк юлы. Су буенда да төрле юллар яткан. Хәзерге Россиянең төньягы белән Бөек Сибир юлы таштырган. Урта гасырларда данлыклы булган бөек кала Биләр тарихы белән борынгы шәһәрчектән ерак булмаган тарих һәм археология музеенда танышып була. Алдагы тапшыруларда без элеккеге Биләр халкының көн күреше, мәдәнияте турында сөйләшербез. Идел елгасы Мари телендә юл, чуашча Отал, русча Волга, ноғайча Идел, калмыкча Ижел-Хол, казакча Идел дип йөртелгән һәм йөртелә. Россиянең Европа өлешеннән ага. Идел елгасы турында җир йөзендәге иң зур елгаларның берсе дип әйтергә була. Елганың озынлыгы 3530 чакрым, сусаклагычлар төзелгәнче 3690 чакрым булган. Идел елгасы буенда Россиянең иң зур шәһәрләреннән булган Түбән Новгород, Казан, Самара, Волгоград калалары урнашкан. Борынгы фин-угыр халыкларының теленнән ул Валге, ягъни дым дигән сүздән алынган дигән фикердә бар, влага имештер. Ләкин бу бер фараз гына. Идел шул дәрәҗәдә борынгы елга ки, хәзер инде аның кайсы халыктан атамасы алынганын әйтүе дә читен булачак.
Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының яңа бинасын театрның 120 еллыгына ашырга җыеналар. Якынча 4 елдан соң. Әйе. Милләттәшләребез тормышындагы мөһим вакыйгалар хакында Дәрия сәхифәсеннән белербез. Сүз хезмәттәшебез Ләйсән Хыснуллинага. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче кадерле милләттәшләребез. Дөньяви татар поэзиясына нигез салучыларның берсе, 18-нче гасыр шагыйре Габделҗаббар Кандалыйның вафат булуына быел 160 ел. Мәгълүм булганча, ул Сембер губернасының үзе туган һәм гомер иткән Йортуган авылында мәчет салдырып, мулла вазифаларын алып барган. Безнең Ульяновск өлкәсендәге үз хәбәрчебез Рамис Сафин Кандалы яшәгән авылга барып, 2 гасыр элек булган вакыйгаларны искә төшереп, аның язмышы һәм эшчәнлеге белән кызыксынып кайтты. Дөньяви татар әдәбиятына нигез салучыларның берсе Габделҗаббар Кандалый 1797 елны әлеге менә шушы иске Кандал авылында дөньяга килә. Ул елларның хатирәсе булып бүгенге көндә авылның берничә җирендә менә шундый борынгы йортлар гына сакланып калган. Хәтта авылның исеме дә бүген инде иске Кандал дип түгел, Иртуган дип йөртелә. Шушы якларда туып үскән, соңгы елларда якташларның исемнәрен мәңгеләштерү буенча байтак эш башкарган Рифкат ага Әхмәдулов авыл исеменең килеп чыгышы турында булай дип аңлата. Тарихта калган Эч брат Хәсән, Абдулла, Иртуган килеп утырганнар Нижегородский губерниядан. Кандалы гомер буе уздыра бу авылда, мулла була. Иртуган халкы данлыклы авылдашлары белән горурланып, аларның истәлеген саклап яши, авыл тарихы белән дә кызыксыналар. Сирәк кенә булса да бу якларга кунаклар Казаннан да киләләр. Габделҗаббар Кандалыйның каберен зират кылалар. Моннан берничә ел элек өлкәнең татар автономиясе шагыйрь каберенең чардуганын яңартып, тирә-ягын чистартып, карт агачларны кисеп, каберлек тирәсенә плиткаларда куйганнар. Кандалый үз чырына карата укымышлы кеше була. Татарның дөньяви шигъриятенә нигез салучы заманында авылда мулла хезмәтен алып барган Кандалый каберне карап, чардуганын буйлар, намазлар да аның рухына дугада укыла. Амин раббил аламин. Аузу биллахи минеш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Кешеләр йөриләр, мәйданнарга менә шул Сабантуй вакытында килеп карыйлар. Сыкланып та китәләр әле нинди авыл Габделҗаббар Кандалый авылы икән дип әйтеп. Шунсы игътибарга лаек авыл халкы Кандалыйның үзе турында гына хәбәрләр түгел, аның шигырьләрен дә яттан сөйлиләр. Халык сөйләү буенча яшь чагыннан ул шигырьләр уйлап тапкан. Музыклар бара урманга, агачларны тукырга. Мин дә мәктәпкә барамын. Мәдрәсәдә укырга дип әйтеп, беренче шигырен хәтеремдә минем дә. Авыл кортларының әйтүенә караганда Габделҗаббар Кандалый исән чагында авылда 3 мәчет булган. Аның берсендә инде билгеле булганча Габделҗаббар Кандалый үзе муллалык итә. Менә ул елларда мәчет булган урыннарны авыл халкы бүген изге урын саклап, менә шулай кыйма белән тотып алган. Габделҗаббар Кандалый мулла булгачтан әчерәк телле булган, бабайлар белән килешәлмәгән, үзенә аерым мәхәллә салып мәчет төзегәннәр. Башта җирле колхозда партком секретаре, аннан 20 ел авыл мәктәбендә директор булып эшләгән. Хәзер авыл мәчетенең имам хатибы Исхак ага Кандалый турында сәгатьләр буе сөйли ала. Буыннан буынга тапшырылып бара торган андый истәлекләр байтак. Үзе чандыр гына менә шул сүзгә оста, каты гына әйтә торган булган, туры әйтә торган булган, үзе балта остасы да булган, йозаклар ясаган, сабыннар кайнаткан, халыкны тәртипле ничек үләннәр белән дәваларга өйрәткән халыкны, менә шундый якларын сөйлиләр халык. Гаиләсе булган, аның малае Садретдин 23 ел хезмәт иткән, патшага хезмәт иткән. Аны кайгыртып ул, аның турында тоже язган, шигырьләр язган. Хатыны белән тату торганнар, әйтәләр аның икенче хатыны да булган дип әйтеп. Август айында Кандалыйның туган авылы тарихы турында саллыгына китап дөнья күрәчәк. Әлбәттә инде, аның байтак өлеше шагыйрьнең тормышы һәм аның иҗат юлына багышланган. Хәзер мин сезне Оренбург якларына чакырам. Әсәкәй районы Иске Солтангол авылының мәдәният тормышы күпләргә үрнәк. Мәдәният йортында авыл тарихы музейын оештыралар. Мәдәният хезмәткәрләре белән авыл халкын берләштерүче эшләр хакында Оренбургтан үз хәбәрчеләребез. Ауылдашлар үз тарихын белә, ул риваятларга бәйле. Пугачев гаскәре тормар ителгәннән соң, әлеге сафта булучы эш 2 туган буякларга килеп утыралар. Берсе Җиһангол, берсе Рамай, берсе Тәбәй. Алар килеп утыралар, монда Тубашка дибез, Ярхан дигән кеше бар, шуларның андырларында бер күл бар, шул буенда урман арасында килеп утыралар, шушы патша күрмәсен.
Шулай әкіріне 1776 жылны Босылтаңғыл ауылы келіп шыққан деп әйтірге бола. 400 тирәсе халкы булган Иске Сылтаңгыл эш авылны берләштерүче җирлеккә карый. Киләчәкләре өметле. Яңа Сылтаңгыл, Иске Сылтаңгыл, Кырбанай авыллары, шул авылларыбызда безнең 1228 кеше яши бүгенге көндә. Һәрбер авылыбызда шушындый матур мәдәният йортлары эшләп килә. Җирле татарларның уйсы гыйбадәтханәләре бар. Әлфира Мөгинова әлеге мәдәният йортында сәнгать җитәкчесе дә мөдирдә булып эшли. Халык мирасы күренешен ул 20 ел элек җыя башлый. Шулай итеп, мәдәният йортында авыл музее оеша. Бу бик элгәрге иске юлпыш. Монда инде ын тотканнар, ын иләбәп кирип ясаганнар. Ипи тәпәнен бер әби бирде дә, кызымды шул тәпәндә ипине басып салып ашатырсың әле диде. Ашатып булмады, үлеп китте инде ул апа. Сарапа дигән апа бар, аңа хәзер 97 яшь. Ул әлегесе көнне дә исән сау. Менә шушы скатертны ул үзе үреп утырган шпулка җибе белән. Хәзер аңа 97 яшь. Бу 15 яшендә үргән. Кемдер шәхси әйберләрен музейга үзе тапшырса, икенче экспонатларның язмышы башкачарак була. Олы кешеләр үлеп киткәч, илләрне саталар бит инде һәрбер авылда. Төбәдән алып таптык. Төбәләрдән килеп чыкты шундый җиз табаклар, җиз кымганнар, җиз самавырлар менә шушындый яшьләргә әйтәсе килә, ыргытмагыз. Шиккән әйберләрне, әбиләрегезнең сандык төбендә күп әйбер була бит инде анда. Бик кызыклы, бик күренекле әйберләр. Кемерово шәһәрендә Сабантуй узды. Биредә милләттәшләребез аны ел сайын уздырырга тырыша. Оештыручылар әйтүенчә, әлеге чараның максаты Кемерово шәһәре халкы һәм кунаклары арасында татар мәдәниятен пропагандалау. Бәйрәм кысаларында кунакларга татар җырлары, чәкчәк, татар халкы биюләре, конкурслар һәм милли уеннар, бәйрәмнең килеп чыгу тарихы турында сөйләнде. Шит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез белән таныштыруны дәвам итәбез. Чиләбе өлкәсендән үз хәбәрчеләребез Кызыл районында яшәүче Зинфира Салихова белән очрашып кайтты. Аның сәләтләре хакында киләсе видеоязма. Зинфира Салихова 300 елга якын социаль хезмәткәр булып эшли. Кызыл районының Обручевка авылында яшәүче 11 өлкән кеше аны игътибарына һәм ярдәменә мохтаҗ. Үз вазифасын намус белән башкара. Әмма яраткан эшемне 1 ел элек кенә таптым ди ханым. Бу бизәнү әйберләре ясау. Ни мамка, ни Абика от бабушки, ни с отцовой стороны, никто никогда ни серьги не носил. Никогда не помню в детстве, чтобы кто-то что-то носил. Единственная папина сестра. Она вот у нее были янтарные эти, бусы, все, короче. И вот мне всегда с детства хотелось, как у нее. И вот пришло именно в 52 года. Ике туган апасы кебек гәрәбә муенсалы булу хыялын балачактан күңел тирәнлегендә саклаган Зинфира. Дөрес, кибетләрдән дә сатып алырга мөмкин иде. Нинди генә бизәнү әйберләр юганда. Тик күңелгә ошаганнарын тапмый. Сауда интернет аша да бара. Андагы эшләрне күреп, муенсаны үзе ясый башлый. Хәзер инде дусларын да бизәнү әйберләре белән тәэмин итә. У нее очень золотые ручки, делает она очень красивые, просто потрясающие украшения. Как она делает новое что-нибудь изделие, она всегда показывает мне, знает, что я очень люблю эти вещи. Авыл клубында оештырылган бизәнү әйберләре күргәзмәсендә күп кенә хатын-кызларның кызыксынуы Зинфирага шөгыльгә этәргеш бирде. Ташлар турында махсус китаплар укый. Калининград, Мәскәү һәм Түбән Камадан ташлар, фурнитура алдыра. Шулай итеп, күңел өчен буларак башланган шөгыль акрынлап үсә. Бер төн эчендә ул 3-4 төрле бизәнү әйберләр ясарга өлгерә. Я ночью обычно сажусь вечером. Пришло вдохновение. Ой, я посижу. И вот вытаскиваю, просто смотрю, сижу, что сделать. И сама придумываю. Күңелдә сакланган хыяллар чынга аша. Моңа үз үрнәгемдә ышандым ди Зинфира Салихова. Шит җирләрдә генә түгел, республикабыз районнарында да бик күркәм чаралар уздырыла. Бу көннәрдә генә Әтнә районының Кышлау авылында җиз самовар фестивале узды. Милли традицияләрне торгызу һәм саклау максатыннан уздырылган чара биредә урнашкан чишмә белән бәйле. Тарихи чыганаклар буенча Кышлау авылы халкы урам белән бүленеп төркем-төркем чишмәгә җиз самовар агартырга төшә торган булган. Әлеге йола бер атнага сузылган. Әниләрен көткәндә балалар уеннар уйнап күңел ачкан. Билгеле бер көндә чишмә янында халык җыелып кичке уен оештырылган. Оештыручылар әйтүенчә, алар шушыны оныта барган йоланы торгызырга һәм киләчәк буынга тапшырырга теләгән. Һәм бик дөрес эшләгән. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, бүгенге җиткерәсе мәгълүматлар менә шулар иде. Мин сезгә хәерле эш көннәре теләп калам. Исән-имин булыгыз.
Сабыз muhterem газиз кардәшләр, сез Татарстан Яңа каналында Манзара информацион музыкаль ток-шоуның 2-нче эш сәгатен карыйсыз. Барыгызга да иң изге теләкләребезне җиткерәбез. Исәнмесез, кадерле тамашачылар, безнең белән бергә булыгыз. Yaşlığımız şeşek attıqanda Yaşlığımız şeşek attıqanda Günler ayaz idi Ümelde yaz idi Yaşlığımız şeşek attıqanda Yaşlığımız şeşek attıqanda Яшел Үзән районының кеше Ошасыр авылы Казан ханлыгы чорыннан билгеле. 18-нче йөздә, 19-нчы йөзнең беренче яртысында халкы дәүләт крестьяннары катлауына кергән 50%-ка якыны ирексезләп чукындырылган дип исәпләнә. Кеше һәм Олы Ошасыр авылларының исемнәре шактый кызык. Ошасыр. Нәрсәне аңлата икән соң бу сүз дигән караш бик популяр. Аның төрле атамалары бар һәм галимнәрнең бердәм уртак фикере буенча бу ачык сырт дигәнне аңлата икән. Ягъни бу авыл калкулыктары урнашкан, шуңа күрә ул урмансыз җир булгандыр инде, ачыграк, шуңа күрә ачык сырт дигән фикер икәнлеген шул авылның имамы язып калдырган. Табигатьнең матур почмагына урнашкан кеше Ошасыр авылының тарихы бик борынгыга барып тоташа. Авыл тарихын сөйләгәндә 3 чыганакка таяналар. Аларның берсе Татар энциклопедиясе. Анда кеше Ошасыр авылы Казан ханлыгы чорында ук нигезләнә. Кешеләр терлекчелек, игенчелек белән шөгыльләнә диелә. 1857 елда авылда мәчет, эш җил тегермәне һәм кибет эшләгәне мәгълүм. Икенче чыганак якташлары бөек мәгърифәтче Каюм Насыйриның Зия язы авыллары тарихы дигән китабы. Bu dey əzəkli Ошасыр dey. Çünki bu indi öz мәгънәсендә каянdır tulğandan soң, toşğandan soң бүленеп чыккан, ягъни ойрылган дигән мәгънәне бирә. Çünki Ошасыр улы Ошасырдан ойрылып чыккан дигән фаразны китерә. Çünki безнең улы Ошасыр авылы бик зур.
Үшінші шығанақ Волжани деген китап. Онда 1867 елда ауылда рәсми рәвештә беренче мәхәллә эшли башлый. Аны инде 1857 елда ук Мөхәммәд Исангол деген кеше җитәкли башлаган була диелә. Бу инде авылның дини икәнлеген күрсәтеп тора. Рәсми булмаган шығанакларга, буыннан буынга күчеп килгән риваятләргә карасак, Ашасыр авылының исемен булай дип аңлаталар. Бездән ярак түгел, менә тау итәгендәрәк Пишер күле дигән бер шишмә бар. Күл кебек, оның күл кебек күле дә җыелып тора инде. Элекке җәяүлеләр шул юлдан йөргәннәр. Менә шунда туктаганнар да чуваш хатыны баласын имезеп бала ошатып утыра икән. Узы баручылар бу нинди авыл дип сорыйлар икән. Чуваш хатыны битендә ул татарча әйткәнне аңламаган инде ул. Ошатамнанды, мен бол ошатам әлі деп, очас, менә шулайрак әйтә икән инде. Очасыр авыл икән бу дип. Менә исем шуннан чыккан дип әйтәләр инде. Пишер күле чыннан да кеше Ашасыр авылының күренекле легендаларга бай урыны. Заманында ул юлчыларның ял итү сусауларын басу урыны була. Шишмәнең суы көмешкә бай диләр. Колхозның янәшәдә генә урнашкан яшелчә бакчасына да суны шуннан сипкәннәр. Әлеге җир авылда изге шишмә булып санала. Аның янында теләгән теләкләр, әйтелгән нәзерләр дә үтәлә диләр. Нәзер итеп кемдер савыт саба куя, кемдер суга акча сала. Әле дә биредән кеше üzülми. Сөендергәне шул, биредән чыккан кешеләр үз тамырларын онытмыйлар. Авылда яшәмәсәләр дә нигезләрен саклыйлар. Җан тартуы шушыдыр күрәсең. Юллар кергән битендә машина белән кайтып та була. Бик рәхәт яшел үзәннән кайтасы да, Казаннан кайтасы да бик якын, бик яхшы, бик уңайлы. Әти-яниләре нигез Истан булгачтан авылдашлар кайталар. Имам йортыда безнең Аллаһ Тәгалә йортыда гомерлек булсын, яшьле әле яшь гаиләләр бар безнең, олар йөрсеннәр, озан әйтелеп, гөрләп торсын авылыбыз. Кеше Ашасырга карата бар теләкләр дә, өметләр дә изге, һәм алар акрынлап булса да кабул була бара. Чөнки халык тырыш, бердәм кунакчыл биредә. Бу аларның эш гамәлләрендә дә чагыла. Чөнки күптән түгел генә шушы авылдан чыккан эшмәкәр Фәрит Хисмәтуллин башлангычында авылдашлар ярдәме белән өр-яңа Аллаһ йорты, мәчет сафка басты. Аны Мөршидә мәчете дип атаганнар. Хәзер кеше Ашасыр урамнарын кабат 80 елга якын тынып торган моңлы илаһи азан тавышы бизи. Авыл миртәсе сәхифәсендә бүген Орша районының Кышкар авылына юл тотарбыз. Кышкар район үзәге Оршадан 31 чакрымда, җирле үзидарә үзәге Яңа Кишет авылыннан 3, Казаннан 90 чакрым ераклыкта урнашкан. Кышкар авылы үзенең данлыклы мәдрәсәләре белән тарихта билгеле, ләкин реаль өчен барлыктан чыгып карасак, бүгенге көндә аның табигаты да игътибарга лаеклы. Шишмәләре бик күп. Әнә шуларның иң данлыклысы белән хәзерге мизгелдә танышабыз. Һәр тарафның, һәр авылның үз тарихы бар. Орша районы Кышкар авылын гына алыйк. Ул элек-электән атаклы мәдрәсәсе белән дан тоткан. Мәдрәсә булырга тиеш. Шушы дөньяда, мөселман дөньясында бөтен җирдә билгеле. Билгеле булу өчен нишләргә кирәк? Укыту процессының дәрәҗәсен күтәрергә кирәк, яхшы галимнәр кирәк. Һәм алар шуны эзи торгашыннан шушы Бухарада гыйлем алган Мәрҗани белән бергә килеп чыгалар Үтәмеш чүпләр нәселенә. Чөнки аларда ниндер илемтә була. Үтәмеш чүпләр бик зур байлар, алар 1000 ярым мәчет төзеткәннәр Россиядә. Шундый байлар, шундый юмарт байлар, гыйлемнәр, галимнәр. Һәм барып әйткәннәр Үтәмешевнең шушы Мусага әйткәннәр инде малайыңны безгә бир, Исмагыйль хәзрәтне укытырга, гыйлемне күтәрергә Кышкар мәдрәсәсенә. Исмагыйль килә. Менә шушы Муса улы Исмагыйль килеп, шушында 41 ел бу мөдәррис булып, 41 ел буе имам булып тора. Биредә Габделҗаббар Кандалый, Мутыйгулла Төхвәтуллин, Габдулла Тукайның әтисе, бабасы һәм башка бик күп танылган шәхесләр белем алган. Әбазит Госман салдырган мәдрәсәнең оныгы Муса Исмагыйль исә Үтәмешев авылда фабрика төзеткән. Анда шушы тире или торган, анда яңадан тукыма суга торган зур фабрикалары була. Шу фабрикалары янында инде фабрика шишмәсе дигән шишмәләре була. Халык та файдалана, фабрика эчендә файдаланалар. Һәм менә шушы бабасы төзегән мәчетне, мәдрәсәне тотып тору өчен бөтен чыгымнарны шушы әйбер каплый. Җирлекнең бай тарихын Радик хәзрәт Кәримов киләчәк буынга да җиткерәсе килә ди. Бу каберлекләрне Кышкар зиратында авыл халкы белән бергә торгызган. Инде хәзер мәрхүмнәрнең рухлары шат булсын дип дугалар кылдылар. Борынгы мәчеткә кереп намаз укыдылар.
тарихыбызны саклауга шу кадәр омтылганнар, шәҗәрәне шунда язганнар бит. Менә шушы буыннарның шәҗәрәсе язылган. Кем улы 7 буынга кадәр кабер ташында язылган. Бар Казан артында бер авыл, Кышкар диләр. Әлеге җыентыкта Ради хәзрәт сөйләгәннәре, авылның үлмәс тарихы, ташта иске язуларның тәрҗемәләре бирелгән. Атаклы авылның шишмәсен дә барып күрик, татлы суыннан авыз итик. Күләмдә завод бик күп эшчеләргә эш табып шунда эшли. Эшләтә менә шушыларның инде шушы галимнәрнең, шушы эшчеләрнең файдалана торган фабрик шишмәсе, шу фабрика булганга, аның исемен дә фабрик дип биреп, шушы шишмәне үзләренең эш фондларында файдаланганнар. Һәм халыкка эчү өчен шушындый бөек шишмәне әзерләп калдырганнар. Шишмә инде акырынлап тузган, менә су килү юллары үзгәргән. Без шуны уйлап, шуның янына нәкъ шуның шикелле итеп фабрик шишмәсенең шушы борынгы мирасыбызны югалтмыйк дип, без инде шундый шишмә казырга булдык, казытып, шушы шишмәне менә бик матур гына суы чыкты, әлхәмдулиллаһи. Бүген менә шушы суның инде халык килә, халык ишә, әлхәмдулиллаһи, дәвам итә тарих. Дөрестән дә тормыш дәвам итә. Кеше китә, тик аның изге гамәлләре тарих битләренә кереп кала. Кышкар авылы халкы бу сүзләрен шигар итеп яши. Яшьләрне дә шуңа өйрәтә. Төрле чаралар оештыра, эш булганда аны күмәкләшеп, күңелле итеп җиңеп чыга. Аллаға шükür, көндә бик матур булды. Халык матур итеп җыелды. Кыймаклар пешердек, пылаулар пешердек. Бик зур рәхмәт менә хәзрәтебезгә инде, Радик хәзрәтебезгә үзе шушы шишмәне башлап җибәрде. Гомумән менә шушы шишмә бәйрәменә ярдәм иткән, шишмәне төзекләндерергә булышкан авылдашларыбызга, әбиләр әйтмешли, су агымы шикелле ургылып, бәхетләр, шатлыклар, куанычлар килсен дигән теләктә калабыз. Бик зур рәхмәт хезмәттәшләремә, гаиләмә. Күңелгә рәхәт тә соң авыл халкының гөрләп, тулы канлы тормыш алып барулары. Быел җәй Ширек күл паркында гаҗәеп матур проект эшләп килә. Ул Древо жизни дип атала һәм казанлылар башкала кунакларын төрки, фин-угыр халыклары мәдәнияте, гореф-гадәте белән таныштыра. Чираттагы чара иртәгә була икән. Бу юлы Чуаш халкына багышланачак ул һәм бу чара хакында тулырак Казан шәһәре башкарма комитеты аппаратының тел, мәдәният өлкәсендә милли сәясәтне гамәлгә ашыру бүлегенең баш белгече Лилия Җиһаншинадан белербез. Исәнмесез. Менә бу чара турында программасы белән таныштырып китер алдыннан, аны кемнәр оештыра, шуннан башлый әле? Бу проектны инде безнең Казан мэриясе һәм Татарстан ассамблеясы бергә оештыралар. Бу инде шундый зур чара булып килә. Безнең инде менә 3нче чарасына җиттек, уртасына төгәл 4 чара дип билгеләнгән иде. Мариныкыннан башлаган инде, Кудмуртныкы булды. Хәзер инде Чуашларга багышланган чара булачак. Нинди мәйданчыклар эшләячәк? Бу ел инде без бик кызыклы программа уйладык. Бик күп кенә профессионалларны чакырдык. Инде остаханәләр булачак. Монда инде агач кисү буенча да, шүлмәк ясау буенча да, чуашча нинди халык шәйләре эчү буенча да дегустация булачак, әлбәттә. Шуртан пешереләр инде, аларда шуртан бар. Традицион халык ашлары белән дә таныштырачакбыз. Инде без аларны ничек чуашча әйтергә, һәм инде аларның иллюстрациялары да булачак, шулай ук аларны карап, әйтеп, чуашча да әзрәк өйрәнергә мөмкинчелек булачак. Һәм инде бик күп кенә коллективлар да чакырдык. Бу инде безнең Татарстан Республикасыннан булса, Чуаш фольклор коллективлары, Кайбыш районы, Чермешән районы, һәм инде Чебоксардан, Чуаш Республикасыннан, Чебоксар музыка коллективеннән инде Яллар төркеме, безнең Казаннан Зәкәрия фолк төркеме, һәм инде Чебоксардан шулай ук бик барыбыз да яратып белә торган этнофолк төркеме ярды, һәм инде Чуаш Республикасының халык артисты Августа Улендина булачак. Бик кызыклы тамаша булырга охшап тора. Ничәдә башлана икән дип тамашачыларыбызда да сорау тугандыр. Вакыты шулай ук безнең сәгать 6-да Ширек күл паркында бөтен казанлыларны, кунакларны барысында көтеп калабыз. Һәм инде шундый Чуаш матур бәйрәме булыр дип өметләнәбез инде. Менә проект Древо жизни дип аталаймы? Ни өчен шулай атала ул? Бу инде беләсезме, без юкка гына мондый исем уйламадык, чөнки безнең төрки халыкларында да, фин-угыр халыкларында да агач символы бик бай, һәм инде менә һәрберсенә килгәндә эмблемасын уйлаганда да без шулай ук бик күп кенә
чагыштырылмалар таптык инде. Һәрберсендә дә төсләр буенча да, мәсәлән, аталмалары буенча да. Шуңа күрә инде без менә шундый древо жизни, гомер агачы, тормыш агачы дип анарга исем кушарга булдык. Төрки шәҗәрәләрдә дә нәкъ шулай бит инде агач рәвешендә бар ул. Инде менә бу üçüncü очрашу дидек, әлегә кадәргеләрен битендә әйтеп үттегез. Алары ничегрәк үтте һәм нинди тәэсирләр калдырды? Ой, менә чынлап әйткәндә әле менә уйлап утырдым. Һәрберсе ничектер үзенчәлекле үтте. Мариларныкы бер төрле булды. Удмуртларныкы инде икенчерәк бик зур иттереп үтте. Буран әбиләре инде үзләрен кызыктырдылар. Бик күп халык килде. Аллага шөкер, һава торышы да бик әйбәт булды. Һәм инде күп кенә кешеләр килеп әйтәләр, туристлар да бик күп булды. Шундый шәп чара уздырасыз диләр. Һәр бер килгән кеше менә ахырыннан башына хәтле бу чарада катнаша. Төрле мәйданчыкларда, концерт программасында дисеңме, халык менә иң ахырына хәтле калып, бөтен безнең мастер-классларга алып килгән эшләр дә бөтенесе ахырына хәтле бетәләр. Таралып бетәләр. Бер нәрсә дә калмый, үзебез дә шаккаттык. Халык бик яратып йөри, инде бусына да халык күп килер дип ышанып калабыз. Бу айда тагын көтеләме шундый очрашулар? Безнең инде менә бу 3-нчесе булса, 4-нчесе инде 25 августта була, ансы Мордва мәдәниятенә багышланган була. Аның да программасы өстендә инде эшли башладык. Шулай ук программасы бик кызыклы булыр дип ышанабыз инде без. Шуннан да шулай бик кызык, менә бу халыкларны белү, аларның кешеләрен, данлыклы шәхесләрен барлау бу барыбыз өчен дә файдага. Милли дуслыкны, үзара татулыкны арттыру өчен. Рәхмәт сезгә менә шундый игелекле гамәлләр өчен. Исән-сау башкарыгыз. Рәхмәт яз. Тапшыруыбыз үз эшен дәвам итә. Хәзерге Татарстан Республикасы территориясендә заманында шаулап, гөрләп торган калалар булган. Идел буе Болгар дәүләтенең баш каласы, Урта гасырлар чоры шәһәре Биләрне генә алыйк. Ул Европадагы иң зур шәһәрләрнең берсе булып саналган. Мәйданы буенча Константинополь һәм Багдадтан гына калышкан имеш. Бөек шәһәрнең изләрен Алексеевск районы Биләр авылы янында күрергә мөмкин. Бу территорияләрдә Җәмигъ мәчете, бай йорты һәм сәүдәгәрләр туктала торган кунакханә нигезе сакланган. Шунда юл алыйк. Күз алдына китерегез. Нәкъ менә бу урында урта гасырларда дөньядагы иң зур калаларның берсе, бөек шәһәр Биләр була. Ул үзенең зурлыгы белән Константинополь һәм Багдадтан гына калыша. Килеп керешкә алтын капкалар, зур-зур караван сарайлар, мәчетләр була. Шәһәр ике өлештән торган, үзәктә байлар, җитәкчелек, ханнар яшәгән, аларның йортлары башлыча таш яки кирпечтән салынган. Тышкы шәһәр исә агач биналардан торган. Анда һөнәрчеләр, вак сәүдәгәрләр яшәгән. Эчке шәһәргә алып керүче капка янында зур караван-сарайлар урнашкан булган. Читтән килгән сәүдәгәрләр монда үзләренең товарларын саклаган, озын юл алдыннан хәл алган, тамак ялгаган. Тышкы шәһәрне 3 катлы 5 метр биеклектәге саклагыч туфрак өемнәре уратып алган. Аларга терәтеп нык калын имән диварлары бастырганнар. Кыскасы, саклагыч чора ныгытманы хәтерләткән. Никадәр нык булса да, 13-нче гасыр башында Чингисхан оныгы Батый үзенең зур гаскәре белән килеп шәһәрне яулый. Бөек шәһәр дөрләп яна. Исән калганнар бу урында кабат шәһәр төзергә кыймый. Кайчандыр бөек кала хәрабәләре зиратны хәтерләтә. 1654 елда бераз читтәрәк Биләр авылы төзелә. Ул бүген дә яшәп килә. Бөек шәһәр шаһитләре менә шушы таш хәрабәләр, үзәктә Җәмигъ мәчете. Аның шәһәргә нигез салганда күтәргәннәр. Башта ул бары тик агачтан гына эшләнелә, соңрак изге йорт зурайтыла, аның таш ягы төзелә. Мәчетнең яңа ягы фундаментын Биләр шәһәрчегендә күреп була. Әмма бу казыклар агач мәчетнеке. Алар диварны күтәргәндә утыртылган баганалар урынында. 10-нчы гасыр башындагы мәчет күренеше, әлеге дини йорт гаять зур мәйданны биләгән, үз эченә 2000 кеше сыйдырган. Үзәгендә тәһарәт алу өчен коюсы да булган. Бүген бурында чокыр гына. Мәчет янында феодал йорты. Аның фундаменты шулай ук сакланган. Диварлары метр киңлегендәге шакмак кирпечләр һәм балчыклы инәле иреме кулланып төзелгән.
Иң кызыклы элемент идән астындагы җылыту системасы белән бәйләнгән мич. Йорт янында мунчасы һәм кое суда булган әле. Бина эчендә казу эшләре алып барганда балчык, пыяла савыт саба, төсле металлдан бизәнү әйберләре табылган. Мәчетнең төньяк көнчыгыш ягында зират булганлыгы мәгълүм. Биредә кабер ташлары, кирпичтән салынган төрбәләр калдыклары табылган. Беляр, конечно же, торговал со многими странами. Биләр Булгарның сәүдә үзәге булган. Биредә 8 төрле зур юл үткән. Иң борынгысы Бөек Идел юлы. Ул Алтайдан башланып Каспийга кадәр дәвам иткән. Хәзерге Европа буенча маршрут Гәрәбә юлы дип аталган. Кытай белән тоташтыручысы Бөек Ефәк юлы. Су буенда да төрле юллар яткан. Хәзерге Россиянең төньягы белән Бөек Себер юлы таштырган. Урта гасырларда данлыклы булган Бөек Кала Биләр тарихы белән борынгы шәһәрчектән ерак булмаган тарих һәм археология музеенда танышып була. Алдагы тапшыруларда без элеккеге Биләр халкының көн күреше мәдәнияте турында сөйләшербез. Менә шундый эссе көннәрдә шундый матур сулыклар янында ял итү үзе бер рәхәт инде. Чыннан да табигатьнең бик матур вакыты, хәтта менә сөрүмдә төшеп куя кай вакыт менә кино төшерелеше бик әйбәт. Кинога төшкәндә төтенне махсус яндыралар, ә монда әзер менә бөтенесе. Шунысы да бар, саклык чараларын онытмаска кирәк. Бүгенге эссе көннәрдә мөхтәрәм җәмәгать, башыгызга киеп йөрегез. Гомумән ихтияҗ булмаганда инде урамга чыгудан саклансагыз да әйбәтрәк. Үзегез белән һәрвакыт су алыгыз, күләгәле яклардан йөрегез. Кояш астында бик булмаска тырышыгыз. Монысы Илдар абый киңәшләре булды. Ә синоптиклар нәрсәләр фаразлый икән? Истәмсез эфирда һава торышы чыгарылышым. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулавызга әлмәттә алмашынучан болытлы һава урыны белән яңгыр явачак 30 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада болытлы температура 31 градус. Төньяктан Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида аязучан болытлы һава яңгыр көтелә, җылылык 29 градус. Төньяк көнбатыштан Арча, Кукмара, Балтачта кыска вакытлы яңгыр 28 градуска кадәр җылыта. Көньяк көнбатышта Булгарбай, Чүпрәлдә алмашынучан болытлы һава, явым-төшемнәр, температура 29 градус. Чистая, Нурлатма, Мамадышта эссе кыска вакытлы яңгыр 30 градус җылы. Киләсе тәүлектә салкын атмосфера фронтлары якынлашу сәбәпле температуралар берничә градуска түбәнәя. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, яңгыр явачак. Температура көндез 28-30 градус җылы. Җил көньяктан уртача тизлектә яңгыр вакытында көчәя. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 755 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 63%. Җирнең магнит кыры тыныч түгел, зинһар сәламәтлегегезгә аеруча игътибарлы булыгыз. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде, безнең каналда калыгыз. Җәйге эссе көннәрдә бик ашыйсы килми. Су һәм төрле эчемлекләр эчеп җиңел шәгенә туклану хәерле һәм файдалы. Нәкъ менә шундый файдалы салатларның берсенә рецепт тәкъдим итәрбез. Язып алу сездән, тәкъдим итү бездән. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, без сезнең белән бик тәмле бүген бер салат әзерләрбез. Аның өчен безгә ыслаган тавык ите, пешкән тавык ите, йомырка, борыш, кызыл борыш һәм инде кыяр, кориша, кишер кирәк булачак. Һәм инде әлбәттә майонез. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Эшебезне иң беренче иттереп тавык итеннән башлыйбыз. Тавык итен турыйбыз, озыншалап. Кыярны озыншалап турасак та ярый. Мин инде шулай угыштан турыйм. Безгә бер салатка җитәр. Йомырка сарзымын да куйым әле. Һәм борычны да шулай ук. Салатка инде безнең барлык ингредиентлар әзер булды. Хәзер инде без аны катлам-катлам салабыз. Biz indi әзер кишерне башта салабыз. Икенче катлам иттереп без пешкән тавык итен салабыз. Майонез салабыз.
Mayonezini bik küp түгел, шулай спираль иттереп кенә, бик әз генә шулай салабыз без аны. Хәзер инде без борышны истибез. Бу өченче катлам була. Исланган тауык итен салабыз. Һәм шулай ук тагын әз генә бик майонез итеп җибәрәбез. Каймак белән ясасагыз да ярый. Кем ничек тели? Хәзер инде кыярны салабыз. Кыяр өстенә бик әз генә майонез сибеп җибәрәбез. Күп кирәкми. Шулай бик әз генә. Һәм инде бизәр өчен йомырканың сарысын алып җибәрәбез. Менә инде хөрмәтле тамашачылар, безнең салатыбыз әзер булды. Бу салатны без бәйрәм салаты дип атыйк әле. Шулай туганнар белән, дуслар белән бәйрәмнәрдә очрашып, шундый тәмле ризыклар ашарга насыйп итсен. Ашларыгыз тәмле булсын. Картайып каткач буыннар эш белү уңайсыз ул. Ах, җүләр макмай дип язган бөек Тукай. Шуннан да менә балаларны яшьтән үк йога системасы белән дуслаштырсаң, үзләренең сәламәтлеге өчен файдалы. Алда шул хакта видео язма карыйк. Әйдәгез балалар, зур түгәрәк ясыйбыз. Ясыйбыз. Яхшы. Һәм кулларны шулай итеп ыргыш итеп куябыз. Куйдык. Һәм өскә агач кебек үсәбез. Үстек. Һәм кулларны төшердек. Һәм әйдәгез җиргә таба. Үреләбез. Һәм тагын өскә үсәбез. Яхшы. Һәм безнең баш мие яхшырсын өчен, хәтер яхшырсын өчен бик җайлы күнегүне көн сайын ясарга кирәк. Аның өчен балалар кулларны шулай да куябыз. Һәм берничә мәртәбә утырабыз. Бер сулыш алдык. Бер сулышны чыгардык. 2 сулышны алдык. 2 сулышны чыгардык. 3 сулышны алдык. 3 сулышны чыгардык. Һәм шулай итеп 20 мәртәбә көн сайын ясарга кирәк. Ул баш миен яхшырта һәм хәтерне яхшырта. Икенче күнегү аның өчен шулай итеп ясыйбыз балалар. Һәм үзебезгә таба тартабыз. Килеп чыгамы? Әйе. Чыгардык. Без менә шулай. Яхшы. Әйдәгез, кулларны селкибез һәм берничә мәртәбә шулай сикерәбез. Мармелад кебек сикерәбез. Яхшы. Өченче күнегү фил дип атала. Аның өчен кулларны шулай итеп куябыз һәм башны уң җилкәгә куябыз һәм 8 саны ясыйбыз. 8. Зур итеп ясыйбыз. Матур итеп. Менә башыбыз менә шулай. Әйе, ясыйбыз. Һәм кулны әйдәгез шулай итеп куябыз. Билгә куйдык кулны һәм 8-не ясыйбыз. Биек итеп, зур итеп ясыйбыз. Яхшы, кулларны әйдәгез. Җылытабыз. Җылыттык һәм качтык, әйдәгез, качтык. Хоп. Сәлам. Качтык. Сәлам. Качтык. Сәлам. Яхшы. Шушы күнегүләрне ясагыз һәм баланың баш мие ничәнлеге артачак һәм хәтере яхшырачак. Исән, имин булыгыз. 30 август республика көнендә Болгар радиосы бик матур бәйрәм концерты әзерли. Бу уңайдан бездә кунаклар бар. Җырчылар Азат, Алсу һәм Азат Фазлыевлар. Хәерле көн исәмсез. Хәерле көннәр исәннәрмесез. Гадәттәгечә җәйдән башлыйсы килә инде, бигрәк кызу бит. Нихәл кичерәсез? Ничек үтә җәйләрегез? Эретмәйме майларны, ничек? Юк инде, кичкә көндез машинада йөрибез. Кондиционер белән йөрибез. Тәрәзәләрне ачып куеп, бөтен тәрәзәләр ачык, шулай җырлыйсың. Иҗаттан инде яңалыклар бар. Иҗат итеп буламы менә бу җәйдә? Яисә тулысынча ял итәсезме? Әллә Камил Кәрим һәм эшли кул тирләгәч кәгазьгә кул ябышамы? Телисеңме, теләмисеңме, җәй нәкъ менә шул әзерләнеш чорларына туры килә.
Яңа җырлар яздырабыз. Менә Азат әле үзенең сольный җырларын да яздырып ята. Тагын әле бик күп җырлар бар, җырларны җибәреп торалар. Өлгереп бетеп булмый. Аранжировщиклар шыдасын инде. Осы үзегез дә бит җырлар яза идегез. Барамысың иҗат ничектер иҗат ителәме? Әллә ул теге үзегездән тормыймы? Ничектер шалт итеп менә килде дә утырып язып аласыңмы? Ничек кирәк? Мин элек бик күп җырлар иҗат иттем. Хәзер соң вакытта иҗат иткәнем юк, чөнки вакыт дигән әйбер өлгереп булмый. Аннан соң илһам да килергә тиеш. Аның өчен менә уйланып йөрергә кирәк. Булай мин гел иҗатта матур шигырьләр укыйм, көйләп йөрим, ә менә чыгарганым юк нигәдер соң елларда. Чөнки гаилә мәшәкатьләре дә өстәлгәндер әйе, булыр, Алла бирсә. Балалар кайда? Быел җәйне гомумән ничек үткәрдегез? Кайларда ял иттегез? Кайдалар балалар безнең белән инде хәзер ничектер безнең олысы инде аяз биюгә йөргәчтен, аның бөтенләй вакыты юк, ул якшәмбе көнне ял итә. Һәр көнне җәй көнендә якшәмбе көнне ял итә. Ничектер аларның инде шундый нәрсә әйтим. Теге графиклары бара. Аннан соң аларның ничектер квалификация узырга тиешләр һәр ел сайын. Шушы квалификация узыр өчен занимация итә инде махсус. Профессиональ биюче булырга әзерләнә. Профессиональ биюче булырга. Уртанчысы инде бала карага булырша. Кичкенәсе инде барсында тотып тора дип әйтәсе килә. Асы минең җирнең үзәге. Шуннан да улы шактый хатлаулы профессия сайлаган Зөһрә апа Сәхәбиева әйтмешли, ул биючеләр инде ул трудягалар, алар шуның мәгънәсендә хезмәткәрләр. Җиңел тоела, әйе. Инде менә үзебезнең Аллаһы бирсә 30 августта зур концерт булачак бит инде, сезне анда күрәчәкбез. Әзерләнәсезме? Ниндирәк фикерләр белән яшисез? Biz indi bu 30 августта булган ел сайын әзерләнәбез. Менә булган вакытта инде һәр ел сайын катнашып киләбез бу концертта. Бу инде ничектер концерт сезонында ачып җибәрү, көзгә күчкән кебек шундый бер үзенчә зур күчеш дип әйтәсе килә. Матур гына күчү, матур җырлар белән халыкка тиздән концертлар башлана дип аңлатып алганда кебек. Ничектер шундый зур масштаблы бер бәйрәм көненә багышланган концерт дип әйтәсе килә. Шуңа күрә монда инде бик күп артистлар, җәйдән соң күбез беренче тапкыр шунда очрашабыз. Тамашачылар белән дә ничектер менә зур бәйрәм итеп без аны кабул итәбез үзебезгә. Һәм зур чыгыш итеп. Нинди чыгышыгызны күрергә мөмкин булачак әлеге бәйрәм концертында? Без инде беренчедән костюмнар әзерлибез әйбәт. Ике җыр әзерләп куйдык. Менә кайсын алалар инде, берсе лирик җыр, берсе кызурак. Икесенә дә китәлек киемгә карап каршылыйлар, янсы да. Җырына карап заталар. Җырына карап заталар. Шуны әзерләп куйдык. Оештыручылар менә шушы көннәрдә әйтергә тиешләр, кайсы җырны җырлаячакбыз иде. Алла бирсә. Алга таба планнар ничек кирәк? Гастроль тормышы каядыр барачаксызмы? Әтнәгә кайтасызмы? Икенче яккамы дигәндәй. Без инде безнең бит инде хәзер ничектер туктап тору булды, әйбит. Балада алып кайткач инде без инде күптән әзерләнгән идек. Ул гастрольләр белән чыгарга. Аннан соң кыз алып кайтып куйдык. Үзебез дә уйламаганда. Үскәнен көтәргә кирәк иде. Әйе. Аның да әзрәк үскәнен көттек. Инде узган ел сезонда эшләмәдек, без концертлар белән чыкмадык. Хәзер инде бүгенге көндә безнең яңа командабыз тупланды. Үзебезнең сентябрьнең ахырларыннан безнең инде сентябрьдә репетиционный концертлар башланып китсә, инде октябрьдән безнең регионнар, Башкортстан, Татарстан, башка чит төбәкләрдә инде концертларыбыз елдагыча стабильно башланачак. Беренче концертыбызны инде хәйрия концерт белән башлап җибәрәбез. Елда-ел ул безнең традиция, Алла бирсә. Берәр мохтаҗ кешегә ярдәм белән башлыйбыз. Субханалла, бик күркәм, бик матур. Кабул булсын. Җади уңышлар телибез сезгә. Болгар радиосы концертында күрешкәнгә кадәр дип бүгенгә саубуллашабыз. Һәм әлбәттә үз авызыгыз, үз кыяфәтегез белән камерага карап, тамашачыларны чакырып калсагыз, без бик бәхетле булырбыз. Хөрмәтле тамашачылар, инде күптән күрешкән юк. Менә җәйдә узып китте. 30 август көнне сезне Болгар радиосының концертында көтеп каласыбыз килә. Чын күңелдән беренче җәйдән соң очрашу истә калырлык булыр. Алла бирсә, елда шулай күрешеп торалар. Аллага шөкер килә. Исәнлектә барыбызны көтеп калабыз. Матур, җанлы, рәхәт концертта. Көтәбез сезне. Тапшыруыбызның 10 август чыгарылышы шуның белән тәмам. Һәр көнне, һәр эш көнендә безнең белән бергә булыгыз. Нәрсәләр карарга мөмкин, ул хәбәргә күз салыйк.
Бақшаларда яңа уңыш өлгердем. Шул исәптән кабакта. Бүген аның файдалы үзлекләрен белербез. Резда Хусаинова тәкъдим иткән ризык рецептында язып алырга онытмагыз. Ул һичшиксез оригиналь булачак. Лаиш районы Пәрәү авылына сәяхәт итәрбез. Шулай ук Апас районы Урта Балтай авылында булган күркәм бәйрәм мизгелләрендә күрербез. Тапшыруыбыз әкрен төгәлләнеп килә. Ил көннәребез имин булсын, саулыкта күрешик һәм мондай эссе көннәрдә ут күздән зинһар сак булсагыз. Һәр көн куаныч, бәхет, шатлыклар гына алып килсен. Исәнлектә күрешик. Сау булыгыз.